Исәмесез дүшәмбенең мөһим яңалыклары белән Яңа гасыр каналы эфирын Татарстан хәбәрләре дәвам итә. Алар белән сезне мин, Фәнис Камал таныштырам. Әтнә районында Тукай хуҗалыгындагы төрлекләрдә куркыныч йогышлы шир бруцеллез табылганы. Бу республикадагы иң зур предприятиеләрнең берсе, Әтнәдә дә иң зурысы булып санала. Монда 5700 сыер бар. Авыруны бүгенгә шуларның 600-ында ачыклаганнар. Хәзер хуҗалыкта һәм авыл җирлегендә карантин игълан ителгән. Төрлекләрне сатарга да, читтән китерелгәннәрне дә алырга ярамый. Шир шуның белән куркыныч, ул хайваннан кешегә күчәргә мөмкин, ә менә кешедән кешегә юкмый. Хәзер хуҗалыктагы бөтен төрлекләрне юк итә башлыйлар. Йогышлы авыру Әтнәгә кайдан кергән, аны дәвалап буламы? Хәзер хуҗалыкта нинди чаралар күрәләр? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бу хуҗалыкта соңгы арада абортлар күренә башлады. Шуның белән инде коннар хайваннар терлекләрнең коннарын алып яңадан тикшергә дигән фикергә килдек. Алынган анализлар исә шымга салган. Тукай хуҗалыгы сыерларында бруцеллез табалар. Шул ук көнне биредән сөт җибәрү туктатыла. Тукай хуҗалыгында 5700 мөгезле эре терлек исәпләнәм. Шуларның яртысы диярлек савым сыерлары. Көн сайын хуҗалыкта 60 тонна сөт савылган. Бруцеллез тикшерелгән терлекләрнең 15%-ында ачыклана. Бу сыерлар гына түгел, таналар да, бозаулар да. Хәзерге вакытта хуҗалык карантинда. Территорияга керү-чыгу юллары катыгы тикшерелә. Капка янында ветеринария хезмәтенең әнә шундый махсус машинасы урнашканында дезинфекция сыйыкчасы саклана. Участокка керә торган һәрбер техниканы шуның белән эшкәртәләр. Бруцеллез бактериясе азык китерүче техника көпчәкләренә ябышып кергән булырга мөмкин. Әлеге куркыныч авыру һава белән дә, азык белән дә, тизәк, сидек аша да күчә ала ди белгечләр. Безнең Татарстан буенча Приволжский федераль округ, ан якын тирә регионнарда әлеге авыру булган регионнарда бар. Шуңа күрә шушы ширнең аның керү факторлары бик күп. Ул инде кергән мөмкин транспортның көпчәге белән дә, ниндидер килгән шушы эшләгән персоналлар белән дә алар каядыр булып алар акылда булырга мөмкин. Авыру терлек аркылы йога алмыйм. Соңгы 10 айда бу хуҗалыкта читтән хайваннар сатып алынмаган. Соңгы тапкыр былтыр Европадан 600 сыер кайтарткан булганнар. Тукай хуҗалыгында эшнең заманча алымнары кулланыла. Цифрлы технологияләр файдаланыла, сыерларны роботлар сава, райондагы сөтнең 17%-ын биредә җитештерәләр. Тукай образын беренчедән үзәктә урнашкан хуҗалык. Башка хуҗалыклар белән аермалы буларак, безнең башка хуҗалыкларда яңа технологиялар, алдынгы технологиялар, цифровизация белән бүгенге көндә шушыларны әйдәп баручы беренче хуҗалыкларның берсе. Хәзер хуҗалыктагы барлык терлекләрне дә шалырга тиешләр. Йогышлы шире булган бер хайван бар икән, кагыйдә буенча калганнары да юкка чыгарылырга тиеш. Әле без менә авыл хуҗалыгы министрлыгыннан киңәшмәдән чыктык. 15 көн эчендә безгә үзебезнең терлекне кулланышка каршы хәзер узатып реализовать итеп бетерергә кирәк. Бруцеллез табылган терлекләрне Дагыстандагы шундый авырулы терлекләр юк ителүче үзәккә җибәрергә җыеналар. Хәзер сөйләшүләр бара диделәр. Калганнары районда гына чалыначак. Тиешенчә эшкәрткән очракта аларның итен файдаланырга ярый ди белгечләр. Авыруның кешегә дә егырга мөмкин булуын исәпкә алып, бу атнада авыл җирлегендә Роспотребнадзор хезмәткәрләрен көтәләр. Шулай ук шәхси хуҗалыклардагы терлекләр дә тикшереләчәк. Хәзер төп бурыч авыру таралуга юл куймау. Бруцеллез соңгы тапкыр Татарстанда 30 ел элек табылган иде. Быел җәен Яңа Шишмә районында ачыкланды. Хәзер менә Әтнәдә. Әмма авыру табылганга кадәр тапшырылган сөт өчен борчылырга кирәкми ди белгечләр. Һәрбер заводта аны тиешенчә эшкәртәләр. Заводка киткән дәвердә заводта безнең бруцеллезны бетерү, аның пастеризация дигән бар. Монда инде әгәр 60 градус булган чиракта 30 минутта бруцеллезлар, менә бу микроорганизм, микроблар инде бруцеллезның микроблары ул инде үлә. Тукай хуҗалыгының терлекләре иминиятләштерелгән булган, әмма алар өчен биреләчәк акча кыйммәткә төшкән сөтле сыерлар бәясен капламый шул диләр оешмада. Әтнә районыннан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Яңа гасыр каналы. Яршаллыда 3 яшьлек сабыйлар балалар бакчасыннан качкан, алай гына да түгел. Алар сәгать ярым буе үзләре генә урамда йөри һәм 3 тапкыр юл ашада чыга. Әмма аларны беркем дә күреп сорау бирмәгән. Татарстан прокуратурасы әлеге хәлне тикшерә башлады. Бер кичкенә кызның әнисе бу очрак турында интернетта язып чыга. Ул 80нче балалар бакчасындагы тәрбиячеләрнең эшеннән канәгатьсезлек белдергән. Сабыйлар урамга уйнарга чыккан җирдән югала, моны берәү дә күрмичә кала. Ана кешегә бу хакта соңыннан гына хәбәр иткәннәр. Ул килгәндә балалар инде табылган була.
Бу хәл турындагы мәгълүмат тикшерү уздыру өчен Ярчаллы прокуратурасына җибәрелде. Хукук бозуу очраклары ачыкланса, күзәтчелек органы чара күрәчәк. Ноябрьдә табигать холкын күрсәтүен дәвам итә. Россиянең көньягында икенче көнне көчле урта диңгез циклоны дулый. Кырым ярларында секундына 40 метр тизлектәге җил, давыл, ярым утрауда яшәүче ярты миллионга якын кеше утсызда калган. Краснодар краенда да тыныч түгел, йөзләп йорт биләмәләрен су баса, Сочида көчле җил һәм кар ява. Мәскәүдәге һава торышына кара буран дип исем дә биргәннәр. Эре кар бөртекләре җиргә параллель ишә, күз күрүме начарая. Синоптикларның фразы буенча Россия башкаласында ойлык нормада кар яварга мөмкин. Татарстанда бүгенге һава торышы тынычланды. Урыны белән генә җипшек кар һәм бозлы яңгыр яву ихтималы бар. Тагын 2 көн шундый ук һава торышы сакланачак. Ярчаллыда идарәче компанияләр эшчәнлегеннән зарланучылар саны 1 ел эчендә 2 тапкырга арткан. Подъезд һәм ишегалларын начар җыештыру, йорт җиһазларын тиешенчә карап тотмау һәм подъездларга ясалган капиталь ремонтның сыйфатсыз булуы турындагы шикаятьләр аеруча еш килә икән. Шулай ук турбаларның даими сафтан чыгуын әйтәләр. Камстройсервис, Челныйстрой ремонт, Жилкомсервис, Центральный электротехника оешмаларына шикаятьләр күп диләр мэрияда. Наил Мәгдиев Чаллы халкына шәхси идарәче компания эшчәнлегеннән канәгать булмасагыз, бу ишмадан баш тарта аласыз диде. На тарифы на коммунальные услуги мы повлиять не можем. Коммуналь хезмәтләргә тарифларны без үзгәртә алмыйбыз. Алар Россия һәм Татарстан хөкүмәтләре карарлары нигезендә билгеләнә. Әмма идарәче компанияләр эшчәнлеген торак инспекциясе белән берлектә күзәтергә хукукыбыз бар. Аларның кайберләре үз вазифаларын тиешенчә үтәми. Мондыйларга карата чара күрү өчен торак инспекциясенең төбәк бүлеген дә эшкә җигегез. Ярчаллы мэрына һәм шәһәр башкарма комитетына быел гына да халыктан 6000 шикаят килгән, тагын 10000 халык контроле порталына язганнар. Наил Мәгдиев җаваплы җитәкчеләргә муниципалитет эшчәнлегенә кагылышлы барлык мәсьәләләргә игътибар итәргә кушты. Башка темаларга күчәбез. Татарстан командасы Истанбулда үткән халыкара ашсу усталары конкурсында җиңү яулады. Ул бөтен дөнья хәләл экспо күргәзмәсе кысаларында узды. 10 медаль һәм кубок белән чемпионнар бүген башкалага да кайттылар. Безнекеләр заманча технологияләр кулланып, балык һәм сарык итеннән ризык, ресторан десертын һәм бәйрәм тортын әзерләү буенча иң яхшылары дип табылды. Татарстан ашсу усталары халыкара жюрине нәрсә белән шаккаттырды һәм милли традицияләр аларның ризыкларында нинди чагылыш тапкан соң? Бу хакта тулырак Полия Сабирова. Иртән Казан аэропортында җирдагыча чемпионнарны каршы алалар. Татарстанның ашсу усталары командасы Истанбулда үткән ярышта җиңүче кондитер Ләйлә Кашапова торт кына түгел, чын мәгънәсендә сәнгать үрнәге ясаган һәм җиңгәндә. Казанның төп милли билгеләре Сөембикә манарасы һәм Ханбикәнең үзенең сынын шоколадтан әзерли. Казан гаилә үзәген һәм Кулшариф мәчете рәсемен буяу белән кулдан төшергән. Тортның тематикасы 5 көн эчендә үзгәрде. Ул минем башка әйбер уйлаган идем, башка төрлене переигралып. Мин тора торган шәһәрнең, мин тора торган регионның тарихын күрсәтергә тырыштым. Каян мин, кайдан чыккан исторический, тарихи биналар белән. Үзенең социаль челтәрләрендә җиңү белән аны Рөстәм Миңнеханов котлады. Республика рәисе билгеләп үткәнчә, татар ашлары дөньяда иң тәмлесе һәм моны халыкара жюридә таный. Было очень большой интерес к татарской кухне. Татар ашлары күпләрдә зур кызыксыну уятты. Мәсәлән, бездән чәк-чәкне ничек пешерәсез дип сорадылар. Милли ризыгыбыз өчпочмаклар турында да сөйләдек. Әзерләү техникалары, ягъни буыннан буынга күчеп килүче традициялар турында сораулар шактый булды. Катнашучылар 50 илдән Греция, Испания, Португалия, Перу, Малайзия, Сенегал һәм башкалардан була. Ашсу усталары конкурсында Россиянын Татарстаннан 8 кеше яклаган. 10 медаль, 4 алтын, 5 көмеш һәм 1 бронза яулыйлар. Безнекеләр заманча технологияләр кулланып, балык һәм сарык итеннән ризык, ресторан десертын һәм бәйрәм тортын әзерләү буенча иң яхшылары призлы урыннарны шәхси һәм команда ярышларында алганнар. Кубок шеф-поваров стал для нас. Бу кубок безнең милли ашларны, республикабызны һәм илебезне таныту өчен тагын бер адым булды. Һөнәри осталыгыбызга башка илләрдә дә сокланалар. Какой мы получаем признание со всех других стран. Дөньяга танылган һәм билгеле бер җирлеккә генә хас продуктларны бергә кушканнар. Әйтик Алмас Мүбәрәков равиолига укроптан соус исти. Камырыны легендар ашсу устасы Юнус Әхмәтҗановның рецепты буенча әзерләгән. Бары тик төсү өчен генә яшеллек сала. Бөтен дөньядан җыелган шеф-поварлар белән сөйләшәсең, аңламасаң да син
блюдоға қарап, уже сөйләшәсен үз тілінде, если даже тілні білмәсен аларның. Рамил Мөхәммәтҗанов әзерләгән ризык Татарстан байрагын чагылдыра. Красный соус был у меня, тесто было зеленое и белое. Ашсу ustaları konkursu Türkiye'de Halal Expo халыкара күргәзмә кысаларында узды. Олия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда шәхси клиникаларда аборт ясатуны тыю турындагы мәгълүматны кире кактылар. Тик нигә медицина учреждениеләренең 3тән берендә бу операцияләргә лицензиядан баш тартканнар? Моны Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укып белә аласыз. Дәүләт белән шәхси бизнес бүген ничек хезмәттәшлек итә? Уртак проектлардан чиста табыш алып буламы? Бүген Казанда дәүләти шәхси хезмәттәшлеге буенча төбәкара форум ачылды. Илнең 20 төбәгеннән килгән 500 белгеч үз проектлары белән уртаклаша, проблемалары турында сөйли. Дәүләти шәхси хезмәттәшлек өлкәсендә нинди киртәләр бар? Проектлар үз-үзен акласын өчен нәрсә җитми? Гөлназ Сайфетдинова шулар хакында сөйләр. Уфада төзелә, ул 2 елдан соң ачыла. Мәскәү компаниясының дәүләт белән уртак проектлары сәламәтлек саклау өлкәсенә карый. Яман шиш белән көрәш үзәкләре төзиләр. Уфа, Липецк һәм Иркутскида дәүләт шартлар тудыра, оешма объектларын сафка бастыра. Салым ташламалар бар, акча эшләргә тиеш. И бизнес бу проектларга киркәч акчаларны ул барыбер арка үз файдасы белән ала. Алар әле төзигенә табыш турында сөйләргә иртәрәк, ә инде тормышка ашырылган икенче бер проект Яршалыдагы спорт сәламәтләндерү комплексы. Дәүләт шәхси хезмәттәшлеге буенча төзелгән. Уңышны күреп, тагын 3 төбәктә шундый ук проектка алыналар. Мы не на основе предположений. Фаразларга түгел, булган күрсәткечләргә таянып аңлап эш итәбез. Судагы савыктыру алымнары кешене җәлеп итә. Кызыксыну зур, халык йөри. Килүчеләр керем буенча үсеш ел саен 10% тирәсе. Дәүләт шәхси хезмәттәшлеге проектлары буенча Татарстан Россия төбәкләре арасында соңгы 2 елда 67нче урыннан 4нчегә күтәрелгән. Республикада хәзер 126 килешү гамәлдә. Инвестицияләр күләме 113 миллиард сумнан арта. Ил буенча 7000ннән артык проект тормышка ашырылган. Государству необходимо продолжать обновление инфраструктуры. Дәүләткә инфраструктураны яңартырга кирәк. Бу эшкә шәхси акчаларны җәлеп итү мөһим. Бизнес тотрыклы рәвештә керем ала, ә халыкка төрле өлкәдә сыйфатлы хезмәт күрсәтелә. При этом бизнес получает стабильный доход. Финанс ярдәм ташламалар гамәлдә 2016 елдан җир участоклары инвесторларга арендага электрон сату алуларсыз гына бирелә. Шулай да федераль дәрәҗәдә өстәмә булышлык кирәк диләр. На федеральном уровне все никак не появится. Дәүләт шәхси хезмәттәшлеген үстерү буенча билгеле бер федераль программа стратегия булдырылсын дип 10 елдан артык сөйләбез. Әлегә бернинди алга китеш юк. Килешүләр нигездә төбәкләр тырышлыгы белән барлыкка килә. Үсеш булмаса да артка тәгәрәмәскә иде. Хәзер Үзәк банкның төп ставкасы арту белән бәйле шундый хәл күзәтелә. Бу проектлар үз-үзен тиз генә акламый. 10-20 ел, хәтта аннан да озаграк вакыт кирәк булуы бар. Кытай белгечләре инвесторларга кертемнәр акланачак дигән түгел гарантия кирәк дип саный. Хәзерге законнарда беренчел кертемнәрне яклый торган пунктлар юк, ә чит ил инвесторларының чыгымнары артыграк та була әле. Әгәр хакимият тарафыннан проектны табышлы итү механизмы булдырыла икән, инвесторлар да күбрәк булачак. Быел республикада дәүләт һәм бизнесның уртак көче белән 3 мәктәп булдырыла. Ел ахырына кадәр 2 спорт объекты кулланылышка тапшырылачак. Шәлеб авылы түләүле юлы төзелә. Механизмы очень сложные, честно говоря, запутанные. Бу шактый буталчык, бигрәк тә районнарда аны аңлап эшләүче кадрлар җитми. Шуңа күрә дә без укулар оештырдык. Августтан бирле 102 кеше белем алды. Алар үз проектларын тормышка ашыра алыр дип өметләнәбез. Иртәгә кайбер проектлар форумда тәкъдим ителәчәк. Бүген 5 килешү имзаланды да инде. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Россия оборона министрлыгы махсус операциядә катнашучы Татарстан хәрбиләре һәм аларның якыннары өчен телевизион күпер оештырды. Ир-егетләрнең туганнарын республиканың хәрби комиссариатына чакырдылар. Хәрбиләр СВО зонасындагы көн күреше, андагы һава торышы турында сөйләде. Бер ирне хатыны этләрен алып килгән, ул хуҗасының тавышын ишетүгә койрыгында булгап торды. Үзәк хәрби округы мото укчылары онлайн очрашуда катнашучыларга рәхмәт белдерделәр, җиңү яулап кайтуына ышандырдылар. Очень ценно увидеть своих родных, близких. Үзеңнең якыннарыңны күрү, аларның сине көтеп торуын, сагынуларын белү безнең өчен бик мөһим. Бу кәефне һәм хәрби рухны күтәрә. Увидел семью. Гаиләм белән аралашкач күңелгә рәхәтлек инде, хәрби рухым тагын да ныгыды. Җиңү яулаганчы хезмәт итәчәкбез. Будем служить дальше до победы.
Узган елларда Татарстандагы беренче район башлыклары СВО зонасында булып кайтты. Анда төшкән фотосурәтләрен үз социаль челтәрләрендә республика рәисе Рөстәм Миннеханов урнаштырган. Без бергәлектә көч дип язган ул. Яршаллы вәкилләре махсус хәрби операциядә катнашучыларга чираттагы гуманитар ярдәмне тапшырды. Аны төрле предприятиеләр, кече бизнес вәкилләре, хәйриячеләр ярдәмендә туплаганнар. Бу җиһазлар хәрбиләр өчен махсус җайламалар. Хәзер СВОда автоколадан 1500 ир-егет катнаша, өлешчә мобилизация буенча алынучылар һәм контракт нигезендә хезмәт итүчеләр. Шәһәр мэры Ноэль Мәгъдиев әйткәнчә, алар бар нәрсә белән тәэмин ителгән, хәрби рухлары нык. Могу сказать, это совсем другие люди. Возмужавшие. Алар хәзер бөтенләй башка кеше дип әйтә алам. Чын ир булып чыныкканнар, хәрби шартларда яшәү һәм хезмәт итү, иң мөһиме, саклану тәҗрибәсен туплаганнар. Махсус операция кешеләрне үзгәртә. Жить и служить, безусловно, выживать. Бүген Луганск халык республикасындагы мәктәп укучылары Казанга экскурсияга килде. Аларны без башкаларның Төньяк вокзалында каршы алдык. Әлеге яшьләр ОТР каналында День региона дип аталган тапшыруда чыгыш ясаганда Казанны барып күрәсе килүләрен әйткән була. Рөстәм Миннеханов аларның хыялларын тормышка ашырды. Татарстан рәисе карары белән 8-10 сыйныфларда белем алучы 10 укучыны һәм аларның мөгаллимнәрен Казанга чакырганнар. Алар өчен махсус программа әзерләнә. Укучылар бер атна дәвамында республикадагы тарихи урыннар, милли ризыклар һәм гырыф-гадәтләр белән танышачак. Бүген Казанда Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең халыкара яшьләр фәнни конгрессы ачылды. Быел конкурска 72 илдән 1000-нән артык кеше гариза җибәргән. Шулардан яшь 100 галимне сайлап алганнар. Алар Россия, Төркия, Индонезия, Үзбәкстан, Иран, Казакстан, Марокко, Ливан кебек дәүләтләрдән җыела. Яшь фән эшлеклеләре биомедицина һәм биотехнологияләр, нефть, газ, мәгариф, архитектура һәм әлбәттә сәнгать өлкәләрендә дә белемнәрен күрсәтәчәк. Алар тәкъдим иткән проектларны КФУ галимнәре белән бер рәттән халыкара оешмалар вәкилләре дә бәйли. Монда төрле илләрдән җыелган яшьләр фикер алыша. Ислам дәүләтләрен бүген якын киләчәк борчый. Минем үз илем турында сөйләсем килә, чөнки Чад республикасы турында гомумән белмиләр дип әйтеп була. Бу конгресста аны таныту мөмкинлеге бар. Минем өчен бу бик тә мөһим. Здесь есть много иностранных студентов. Монда чит ил студентлары күп. Мин үзем дә шуларның берсе. Бүген безгә белгечләр фикере кирәк. Мин Россияны бик яратам, чөнки монда галимнәргә, фәнгә зур игътибар бирелә. Люблю Россию. Там учитель очень хорош, научные науки хорош. Бүген галимнәрне вице-премьер Лейла Фазлыева сәламләде. Финалга чыккан яшьләрнең ачышлары Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең халыкара яшьләр фәнни конгрессы җыентыгында урын алачак. На сегодняшний день одним из приоритетов развития. Минемчә, мондай очрашулар безнең илләр үсешенә зур йогынты ясый. Фикер алышып, камилләшү юлларын табабыз. Бүген безнең игътибар яшь галимнәргә юнәлтелгән. Мәсәлән, Татарстанда 2024 ел фәнни технологик үсеш елы итеп игълан ителде. Минемчә, бу конгресста күтәреләчәк сораулар әле киләчәктә дә әһәмиятен югалтмас. Также станут основой повестки 2024 года. Шаян ТВ үзенең беренче кечкенә юбилеен зур концерт белән билгеләп узды. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында алар тамашачыга Шаянда үзгәреш җиле дигән программа тәкъдим итте. Һәм ул һичшиксез елның мөһим музыкаль вакыйгасы дип аталырга хаклы. Республиканың иң җитди сәхнәсендә гадәттә зурлар да эләгә алмаган театрда татар балалары концерт куйды. Бу тамаша шунысы белән үзенчәлекле. Беренчедән, ул халкыбызның гаять төрле җырмың бойлылыгын балалар башкаруында күрсәтте. Икенчедән, халык җырларын альтернатив форматта, яңа музыкаль яңгырашта тыңлау мөмкинлеге дә бирде. Бу хакта безнең репортаж. Балаларча үзгәреш җиле зурларныкыннан берни белән дә аерылып тормый. Халкыбызның иң матур җырлары, яңача һәм көчле аранжировка, заманча итеп киенгән яшь артистлар һәм аларга кушылып биюче талантлы буын. Менә сәләтле башкаручыларның берсе Амелия Феофанова Бурмалы су җырын суза. Үзе җырлый, үзе саксофонда уйный. Моңарчы татар шаджазны без үзгәреш җиленең зурлар концертында гына тыңлый идек. Бу кичтә аны балалар башкарды. Һәм шулай итеп башкардылар ки, зал туктаусыз алкышларга күмелде. Җәмилә Сәдуллина барыбыз да яттан белгән гармун алыйк әле дускай җырын шушы жанрда башкарып күрсәтте. Менә
Әмма сәхнәгә Руслан Закиров чыккач зал тын калды. Әнгам Әтнәбаев сүзләренә язылган НКСның куллар җыры бу бәйрәм кичендә залдагы барлык әниләргә котлау булып яңгырады. Шаянда үзгәреш җиле проекты шаянлыларның теләсә нинди иҗади үзгәрешләргә әзер булуын күрсәтте. Талантлы балалар белән каналда да, сәхнәдә дә талантлы осталар эшли. Концертның бу өлешендә яңгыраган 15 җыр һәм җырчыны Россия һәм Татарстанның халык артисты Венера Ганиева әзерләгән. Бөтен милләтебездә шаккатып караячаклар. Балаларның нинди безнең республикада нинди талантлы балалар үсүенә. Мин авыр булды дип әйтмәсем. Монда инде әйтергә кирәк, рәхмәт шушы балаларның әтиәниләренә. Алар димәк кичкенә яшьтән шушы сәләтләрен күреп, шушы юнәлештәләрне үстерергә бөтен мөмкинчелекләр тудырганнар. Бу концерт республиканың сәләтле балаларына зур сәхнәдә танылган артистлар белән чыгыш ясау мөмкинлеге дә бирде. Венера Ганиева үзе, танылган Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ярчалының мизгел ансамбльләре. Үзгәреш җиле проектында ул олылар проекты бар һәм хәзер балаларча. Без әзерләндек бик озак. Беренчедән инде без биючеләр белән әзерләндек. Аннары инде без репетициягә килдек һәм шымартырдык. Безнең өчен зур сәхнәдә чыгыш ясарга бу бик тәҗрибә, бик горурлык. Сәлам дуслар. Мин Шаян. Шук малай, Шаян малай. Үч алып баручы белән бер рәттән сәхнәдән тамашачыларны Шаян ТВның нейрошелтәр аша җанландырылган төп геройлары Шаян белән Биби сәламләде. Концертның беренче өлеше Сәйлән һәм Балачак җыры музыкаль фестивальләрендә җиңүчеләр катнашында узды. Ләйлә Таишева үзенең мөгъҗизалы читекләре белән таң калдыра. Зур видеоэкранда шушы җырга төшерелгән клип бара. Ел дәвамында шулай 5 клип әзерләнә. Бу кичтә алар тәүге тапкыр күрсәтелде. Тукай әкиятләренә нигезләнеп төшерелгән клип балалар өчен кечкенә спектакльгә әйләнде. Алар татар телен аңлыйлар, алар татарын йөрәген аңлыйлар. Безнең Шаян каналында 1000 бала эшли, төрле жанрларда алып баручылар, корреспондентлар, блогерлар һәм мин әлбәттә ышанам, менә алар безнең татар халкының йөрәген саклап, киләчәк буыннарга алып китәчәкләр һәм безнең байракны чүрмичә генә алга таба гасырлар буе алып барачаклар. Бу концертта сәхнәгә 350 бала чыкты. Аларның күбесе Шаян уздырган фестиваль җиңүчеләре. Һәммәсе дәрәҗәле бүләккә лаек булды. Гомумән шушы 5 ел дәвамында Шаян ТВ аша 10 меңнән артык бала үткән. Алар монда телевизион тапшырулар әзерләп кенә калмый, чын тормыш мәктәбе уза, зур сәхнәгә чыга. Улы хезмәтләре өчен балаларның үзләренә, аларның әти-әниләренә, Шаян ТВ җитәкчелегенә рәхмәт сүзләрен Марат Әхмәтов җиткерде. Милләтебезне шулай үз иткән, яраткан шундый балалар һәм аларның шундый милли җанлы әти-әниләре булганда, әлбәттә безнең телебездә, халкыбызда аның киләчәге һичшиксез өметле. Biz татарлар, biz бар һәм biz яшибез, гел җиңеп яшибез. Зур тамашаны безнең каналда 16 декабрь көндезге сәгать 2дә карап булачак. Шаян ТВда 17 декабрьдә кичке 5тә күрсәтәләр. Ляна Бәхтиева, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар телибез. Сау-саламат булыгыз.